Алып баручысы Татарстанның от казанган мәдәният хезмәткәре Гөлнара Зиннатуллина белән хушлаштылар. Аңа 68 яшь иде. Тележурналист соңгы елларда яманшыш белән көрәште. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда яшәү ямен тапшыруы. 12 яшымда беренче мәртәбә безнең телевидениегә шигырь сөйләргә дип кирдем. Һәм шуннан бирле Гөлнара Зиннатуллина кулыннан микрофонны төшерми. Гомеренең 47 елын шушы эшкә багышлый ул. Мин һәрвакыт гаҗәпләнерим. Чөнки шундый матур кеше, шул хәтле үзе эше ярата торган, кешеләрне ярата торган кеше, әлбәттә, һәрвакыт безнең күңелдә. Татар телевидениесенең, Татарстан телевидениесенең бер символы, бер урысларның явление диләр инде, теге бер ширинду. Телестудиягә якын яшәү үзенекен итәмәм, тормышы шунда узам. Пионерстан, бергәләп өйрәник, яшәү яме, яшәсен театр, шулпан, иртә түгел, соң түгел, телевидение тарихына күп санлы тапшырулар белән кирип кала ул. Ул телевидение Пионерстан тапшыруына барган Айрат абый Арсанов белән. Анда моның буе җитми кичкенә бит инде. Китаплар иеп куеп, урындыкка утыртып, аны эфирга чыгара торган булган. Театрның 100 еллыгына яшәсен театр дигән тапшыруларны без барыбыз да беләбез. Бөтен республика театрлары, актерлары, шулай инде Башкортстанда булган, Оренбургта булган татар театрларын яктыртып барды. Хезмәт кенәгәсендә бердән-бер язу телевидение. Лаеклы ялга да шушыннан китә. Шул вакытларда Гөлнара Зиннатуллинада яман шеш табыла. Юк, үлмим, яшисем килә, гел менә шул яшәү дәрте белән яшәү теләге белән яшәде. Бик оптимист иде. Гөлүсәкәем бирешми безле, бу авыруга бирешми без, яшибез әле. Рәхәт бит яшәүләре дип. Шул кадәр менә Гөлнара апа бөтен нәрсәгә рәхмәтле иде ул. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кем генә хатирәләрен яңартмасын, аның турында кояштай балкый торган кеше иде диләр. Ачыклыгы, тормыш өчен көрәше башкалар өчен дә үрнәк булып торган. Миңа карап аларда яшәү дәрте кабынсын дип теләгән. Күпләр өчен ул экрандагы кебек шат, көләч булып истә калырда. Шул кадәр рәхәт икән ул. Пенсияга чыгып, өйгә эшләп тату бер нәрсә.